Исемесіз эфирді шершәмбі күн оқиғаларына күзету білін Татарстан хабарларының кешке шығарылышы студияда мен Фәнис Камал ішлем алдағы ярты сағатты біздің программыда. Қазанда станокта иленген деталь ілігіп зиян көрген ират уафат болған. Иш орнында келіп шыққан ғадеттен тыш хәл хақында Рузәл Шарипов. Совет районының Чебоксары стесі яңа амбулатория ілі болды. Амында уже яқында жеуді келі болып бола. Анда нинди табипларға күріні болашақ, хам холық яңа объектіні көп мүкіткен. Бұл хақта толырақ Рәния Абдрахманова. Қыңғыр үш 40 илдан сында біліне. Татарстанда 6 ай ішінде 79 фатырны басқанлар. Қыш күнлеріне біздің квартирный кражы халық асынын иде тұрады. Квартирный кражылар бізді әсіріп шәсетелі. Жейге уақытларда шол асынын көбірек. Тәртіп сақшылары қорақлардан сақлану үшін немді кенешлеріні істет тұрға үндей. Бұл хақта тұлырақ Илдар Сафиолин. Қозанда БРИКС илерінің изге Құрән премиясы башланды. Игірме ике дәулеттен келген Құрән оқушылар білен Алия Сабирова танышты. Ишмәкәрләр тырышлығы һәм дәүләт ярдәме белән. Кече ял өтүн өчен туризмны үзгәртергә, күтәрергә, гастрономияны күтәрергә. Республикада пляжлар һәм уңайлы ял итү урыннары ничек барлыкка килә? Гөлнәс Сәйфетдинова күрде. Қазанда арматура жетіштіруші заводта станоктан шығып ұшқан деталь онда ұшлаушы ерінің ғымырын өзі үш орнында болған фажиға бүгін бүтін Татарстан халқын тітірендірді 35 яшы қызметкеріні башқыланың 7-ші қостаханасына алып кетелер. Әмі табиплар аны құтқара алмай баш сүйегі сынған бұла қазір текшірушілер жинеет шауашы бойынша қорар қабыл ете фажиғаның сәбәтлерін ашықлар үшін Рузәл Шарипов ұйышмаға юл тұтты. Қазанның Ғаділқұту ұрамындағы арматура жетіштіру заводым. Ол мында енді 10 елдан артық ішілі. Хәмнәқ мінәш ұшындағы цехларының бірсінде шынбе ғадеттен тышқал келіп шығады енді. Бүгін социал шілдерлерді әлігі фажиғаның видеосы таралдым. Ол цехтағы күзәту камерасына әлеккен. Оннан көрінгенше, ике ирод темірш карту станогында ішілі. Бірсі монитордан көрсәткішлерден текшіріп тұрам. Шу уақытта станокны әйләндіріп алған пыяла қотламын уатып, бір деталь шығып ұша хәм ішченің нәқ башына әлігі. Ол шул қадар күшлі келіп бәріле ки, ирод ояқтан иғыла. Оңа қызметтәші ердәм итерге олына. Заводқа ұшығыш ердәм шақырталар. Табиплар ішчінің ғымрын соқлап қалу үшін 4 күн күрәшкен. Әмі кеше ол үзілі. Иродқа 35 еш. Ол заводта станоклар келеуші бұлбышлеген. Предприятиядағы кіші өлімі ұшыраған прокуратура текшіре башлады. Біздің мәлімет бойынша Ғаділқұту ұрамындағы цехта станоктан шығып ішқан метал ішленме қызметкерге берілі. Динамика жәмғаятында ішлеген 35-лі яшлік ир-ат алған жарақатлардан хәләк бола. Совет районы прокуратурасы қызмет ұрынында именлік тәләплерін сақлауыны текшіре башлады. Бұл мәселеде жауаплы қызметкерлерінің ішіне бәйе берілешек. Біз бүгін заводқа бардық, іш сәғаті болғанға көрәсін қызметкерлерді ұшыратмадық. Жетіштіруде кішілерінің именлігі нешік тәмін етілген. Сұрауларыны предприятия өкілдеріне шалтыратып бердік, әмі мұнда жауап беруге тілемеділер. А в течение какого времени рассмотрят? Бүгін Қазанда суд медицина экспертизі сұзырға тиешіді. Оның нәтижесі бойынша жинетші, ашу-ашмау мәселесі қалетілі. Бұл бұл үш орынында келіп шыққан фажиғалардың бірсігіне. Июнде Туқай районы элеваторында 36 ешлік иротның ояғы тірлік озыға әзірлей тұрған жойланмаға әлекті. Ол ашығыш ерден машинасында офат болам. Февральда Ёршалы предприятиелерінің бірсінде ирод үстіне 4 тонналы йүк түшіп өлді. Бір айлық шестайда траншей ішіліп, бір кішінің ғұмыры үзілі. Республика кеңешмелерінде ой сайын үш орнында именлік тәләплердің өтеліші бойынша хисап тыңлана. Основным инструментом профилактики производственного травматизма является проверка. Сүзеліш ұйышмалары именлік тәләплерін өтеу білен бір реттен еш орнында жерәхәтләнуіні болдырмау үшін текшулер ұздырабыз. Ел башыннан 973 рейд ұйыштырылған, 297 хокуқ бұзу ұшырағы түркелді. Штраф салу турында 42 біркітмәт зілі. Специалисты инспекции государственного строительного надзора выходили на строительную площадку 437 раз. Ең көп ұшырақлар Қазан, Әлмет һәм Бүгілме районнарында тіркелі. Бұл май айына болған мәғлімет. Рузәл Шарипов, Ғаділ Мендубаев, Яңғасыр каналы.
Қозанда хәм Яршалыда мигрантлар соғышқан әлігі қалдардан соң екі жинетші де қозғатылы. Россияны текшіру комитеті рейс Александр Бастрыкин текшіру барашы тұрында өзіне хабар етіп тұрға қошқан. Қозанда бұл қал зорғы ұрамындағы кафыларының бірсе анында бұлы. Ішкішлер министрлігі ашықлаған шәлігі бинада туй барған. Әмі кафыға ішкен шит кіші кірі хәм бейрем етушілерге қымаша олы башлай. Ғауға шыға өзара юзлеп кіші соғышқан дейлер. Яршалыда есе шәхәрінің 27-ші комплексындағы ішік алдында жерлі халық хәм мигрантлар арасында аңлашылмаушанлық келіп шыққан. Анда 30-лап кіші жәліп етілер. Екі шырақта да хулиганлық мәддесі бойынша жинаят шашылды. Татарстанда федераль дәрежедегі воқиға бүгін Қазан шетіндегі Шибақса бистесінде яңа амбулатория аштылар. Мыңаршы табибқа көрінесе анализ бересі болса да башқалаға е дәрвишлер бистесіне жүрген халық қазір ярдәмні өзлерінде өкалашақ. Шундай ұқ медицина учреждениелері бүгін илнің 5 түбегінде бір юлы ашылды. Тантанада қатнашушыларына Россия вице-премьері Татьяна Голикова білен сәлеметлік сақлау министрі Михаил Мурашко сәлемлей. Яңа мүмкіндіктер турында Рания Абдрахманова. Ғимадиевлар Шибақса бистесінде 8 ел яши. Икі балалары бар, еш ярымлық әмине білен 8 яшлік зәринені табипқа көрсетесі болса, дәрвишлер бистесіне үргенлер. Улмыннан 20 шақырым ирақлықта. Врач неге шақыртсан, тоже ершаркын күтірге керек, потому что алар обслуживает куп поселокларын, и пока алар выедут, пока приедут, куп уақыт өте. Автобус юремей онда, машина блан только барға тора келейін. Многопрофильный амбулаторий тут ульгас и бедгнатул бета. Яшаушылар бұл пасылықта шат. Шибақса бистесінде 2000 ярым кіші еші. Тіркелмеушілеріні де сонасаң 3000-ге яқынлаша. Яңа амбулаторияны мұнда көптен күткенлер. Ашылыш тантанасында федераль жетекшілер Хайыр Фатиха берді. Россия вице-премьері Татьяна Голикова білен сәлеметлік сақлау министрі Михаил Мурашко видеоөлім тәуша қошылды. Олар 5 түбекте медицина учреждениелері аша. Наша система первичного звена здравоохранения и другие сферы приложения нашего внимания, которые получат поддержку в рамках национального проекта, будут развиваться на благо граждан нашей страны. Нельзя недооценить то, что происходит сегодня. Россияда хазыр беренче медицина ярдәме күрсәтү буенча һәр 6-нчы учреждение яңартыла. Капиталь төзекләндерелә торганнарын да санасак, көн саен 3 объектны кулланышка тапшырабыз. Бу зур сан. Татарстандагы амбулаторияга игътибар итсәк, ул үзебездә җитештерелгән аппаратлар белән җиһазландырылган. Впервые открывается врачебная амбулатория. Шибаксада табиб амбулаториясе беренче тапкыр ачыла. Иң мөһиме педиатрия бүлеге белән бергә ашабыз. Гаилә елында бу бик әһәмиятле дип саныйм. Авыл халкына куптен күтті. Пением ждали открытие врачебной амбулатории с педиатрическим отделением. Медицина үзәген Татарстан халқына күрсәтелә торган беренче медицина санитар ярдәмне камилләштерү программасы һәм ил күләм проект буенча төзгәннәр. Быел 53 здание, именно первичное звено, поликлиникалар, менә шундый врачебный амбулаториялар, ул яңа зданиялар 53. Хәм иске зданиялар ремонтлаулы 115 объект. Һәрбер участок, һәрбер здание ул с прикрепленным населением. Мәсәлән, бу здание ул 2400 прикрепленное население. Амбулаторияның бір яғы зурлар, икіншісі балалар үшін. Мұнда участок табибы, фельдшер, шәфқат туташлары ішлейшек. Диспансерлаштыру үшін 20-ші сырғауқана білгішлері келешек. Башқа заманша медицина ешмаларындағы сыман, Чибақса амбулаториясында да фильтр кабинеті бар. Анда иғышлы шир білгілері болушылар, ет күрушілер, температурлылар, ойрым ешіклер аша кіре хәм шыға алан. Бұ, сәлемет кішілер білен, оғырулар өзара кесішмесін үшін ішлене. Аларны терапевт қарияла, аларны фельдшер қарияла, аларға біз анализлар алабыз. Бұ бестеде яшаушылерінің саны елдан ел орта. Амбулатория мұны да есепке алып түзілген әстеме кабинетлар ашу мүмкінлігі бар. Рания Абдрахманова, Ғаділ Миндубаев, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Түбән Кама районының Тұба ауылында 12 йортына газға тұташтырдылар. Бұл үш Россия президенті қорары білен ғамелге ашырыла тұрған үстеме газлаштыру программасы бойынша башқарыла. Тұба Түбән Камада әліге программа бойынша газ кіртілген 3-ші тұрақ пункт күтіп алынған воқиға білен ауыл халқын Дәулет Совет рейсі орынбасары Юрий Камалтынов құтлады. Келешекте районда Выгороженный Ключ ауылына Түбән Кама янындағы бақшаларға да зәңгәр яғылық турбалары сузарға планлаштыралар.
Вам, дорогие жители, просто пожелать. Кешеләрне газлы итәр өчен көч куйган хезмәткәрләргә зур рәхмәт. Ә халыкка өйләрегездә һәр вакыт җылы һәм уңайлы булуын телим. Зәңгәр ягулык торагызны гына түгел, күңелегезне дә җылытсын. Придет ваш дом или уже у кого-то, может быть, пришел. Пусть он греет не только ваши тела, но и ваши души. Татарстан районнарында тагын күпләп бал кортлары үлгәне бу юлы зур югалтуга Тукай районының буйырган Туирова һәм Таулар авылы умарташылары дучар була. Һәр хуҗалыкта дистәләгән умарта оясы каршында хәзер үлгән кортлар ята диләр. Умарташылар менә шундый кадрлар җибәрде исегезгә төшерәбез. Узган атнада Минзеле районының Бакчасарай авылында да 300-гә якын умартада бал кортлары үлгәне күрсәткән идек. Барысына да басуда зарарлы бөҗәкләргә каршы сибелгән гербицид сәбәпче дип уйлыйлар. Хәзер Тукай районы авылларында комиссия эшли. Безнең белән шушы агуланган кырның җитәкчеләре элемтәгә чыкты, алар белән күрешү иртәгә булачак. Әгәр инде бер фикергә килә алсак, мировое соглашение булачак. Мировое соглашение булган чиракта без суд юлына басмаячакбыз. Әгәр инде бер фикергә килә алмыйбыз икән, инде ул чиракта үле кортларны һәм яшел массаны җибәрәчәкбез экспертизага, һәм инде суд аша гаделлекне булдырырга тырышачакбыз. Исегезгә төшерәбез, Татарстан хәбәрләре редакциясының хәбәрләр калдыру өчен номеры бар. Сез үзегезне борчыган мәсьәләләр хакында шунда яза аласыз. Шулай ук кызыклы фактлар, үзенчәлекле фото һәм видеолар юлларга мөмкин. Хәбәрләрне тәүлек әйләнәсе кабул итәбез. Язма калдыру өчен номер 898-74-20-0101. Ул экранда күрсәтелгән. Бүген кич һәм иртәгә Татарстанда кабат көчле яңгыр һәм боз явы ихтимал җилнең тизлеге 20 метргә җитәргә мөмкин. Бу хакта республиканың гидрометеорология үзәге хәбәр итә. Татарстанга хәзер төньяк көнчыгыштан килгән һава агымы тәсир итә. Атмосфера фронты йогынтысында төнлә температура плюс 9 градуска калырга мөмкин. Көндез исә 25-кә күтәрелә. Бу атнада шуннан да җылы булмаячак. Тәүлекнең уртача температурасы нормадан 5 градуска түбән тора. Быйыл Татарстанда ярты ел эчендә фатир басуның 79 очрагы теркәлгән, шуның 80% шәһәрләргә туры килә. Узган ел шушы вакытка 129 фатирны талап чыккан булганнар. Гадәттә караклар җәй айларында актив ти хукук сакчылары, чөнки күп кеше өйдә юк. Угрылар шит машиналарга да күз төшерә. Ярты елда 148 автомобиль урлаганнар. Бу хакта бүген Ичке эшләр министрлыгында сөйләделәр. Тулырак Илдар Сафиуллин. Ишек алдына машинаның тәрәзен баткандар иде, кеше белән камерадан карап таптылар кешене. Гүзәл Шәрәфиева Казанның Киров районында Улицкий урамында яшәй. Күптән түгел угрылар ишек алдында торучы машина тәрәзәсен ваткан иде ди. Ярый әле күп катлы йортта күзәтү камералары бар, хокук бозучыларның эзенә тиз төшкәннәр. Ят кешене игә кертмәс өчен дә домофоннар камералы булсын иде ди Гүзәл. Ишек ачарга, конечно, аны күрмисең, кемгә ачасың ишекне. Домофонда видео булган булса, бик әйбәт булыр, конечно. Фатир басу очраклары нәкъ менә җәй көз айларына туры килә ди хокук сакчылары. Күпләр узак вакытка ялга китә, ә караклар активлаша. Алтын, көмеш әйберләрне, акча һәм йорт җиһазларын урлап чыгалар. Узак отпускларга барган вакытта ишекләрне бикләп калдырырга, тәрәзәләрне яуып калдырырга кирәк. И һәр вакытта үзенең туганнарына хәбәр бирергә кирәк. Кыш көннәрендә безнең квартирный кража халык основным иде тора бит. Квартирный кражалар бездә эсэр шәстәләр. Быел Татарстанда ярты елда 79 фатирны басканнар, узган ел шул вакыт эчендә 129 объектка кергәннәр. Казанда 24 очрак теркәлгән. Яршаллы, Яшлүзән, Әлмәт, Күкмара, Түбән Камада да караклар тике ятмый. У нас не раскрыто сейчас считается 27 краж квартир. Хәзер фатирлар басуга кагылышлы 27 очрак буенча әле тикшерү бара. Шуның 12-си инде төгәлләнү алдында. Күп очракта объектларга кыңгыр эштә зур тәҗрибәсе булган угрылар үтеп керә. Ишек ача торган җыйланмалары бар. Без күрше төбәкләрдәге хезмәттәшләребез белән дә аралашабыз. Алар әйтүенчә, бер йортны басу өчен караклар хәтта яшерен видеокамералар куеп, хуҗаларның кайту-киту вакытын дистанцион рәвештә өйрәнгән. Даже использовали видеооборудование. Ишке эшләр министрлыгында әйтүләренчә, гадәттә караклар беренче каттагы фатирларны басалар. Әгәр дә тәрәзәләргә рәшәткәләр куелмаган икән, анда үтеп керү берни түгел ди тәртип сакчылары. Моннан тыш, угрыларның күзе менә шундый ташландык машиналарга да төшә. Әлбәттә, аны йөрү өчен түгел, ә металлга тапшырып, акча эшләү өчен алып китәләр. Быелның майында Казанның Габишев урамында хәтта газель машинасын урлап киткәннәр. Вакытың исә ул запас часть өчен кирәк булган. Автосервис араша һәм урамдагы камералар ярдәмендә бик тиз эзләп тапканнар. Белгечләр әйтүенчә, чит ил машиналарына кагылырга батырчылык итмиләр. Караклар кайчакта эвакуаторда куллана диләр. Автоэвакуаторны вызывают,
машина Алиперде сдают в пункт приема металла. Вот шунды. Иномаркалар очень редко, щенки Кобадрогода, Овар, Сигнализация Довар, и хозяин машины Ларинде, Ларинде, Салылар. Кадрлирек, да. Узган елның 6 айында республикада 104 транспорт чарасын урласалар, бұйыл 148-ге жеткен, шуның ярдысын ошықлай алғанна. Бірінші қорашқа балалар ішінде белгілі болған ғади генә қағидалар, ләкен қойшақта самимилік білен аны ұлыларда ұнытып жібере. Машинаның ашқышын документларын салонда қалдыралар. Исі кімлерді жиллесін деп аның терезінде япмилар. Нәтижеде транспорт чарасынан да жиллер есерге мүмкін. Полиция қызметкерлері айтуынша 5-6 йыл элек автомобиль урлау үшін башқа шәһәрләрдән тәжірибелі қораплар килә торған болған. Хәзер андыйлар юқ. Көп шырақта машинадан құлақ қағуда хужаларының вайымсызлығы сәбәпші дейді тәртип сақшылары. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Татарстанда репетиторлар миллиард сумға яқын ақша ішілген закон шығарушылар әлігі ішкенлікні лицензиялей тұқақында сөйлешеді башлады. Бұ ісі қызмет көрсету сайфаттан арттырыр ма? Әлінде білгішілер бұ ішкенлікні тошлар мұғым мән? Бұ қақта Реальный Время интернет газетсіндан құбіл аласыз. Татарстанда йыл башынан 6000 яш үсмірні һәм 12000-нән артық кішіні ішке орнаштырғандары бүгін республиканың хызмет министрлігі алдында тұрған бұрышларының ярты йыл ішінде үтәлінішіне йымғақ ясадылар. Түп бұрышларының бірісі балаларына жәйгі шүрді ішлі ету. Хәзір яш үсмірлерінің 1000-нән артығы біздің ішік алды программасы бойынша хызмет қоя бюджет һәм коммерция ұйышмаларында ішлі. Бүгінгі республикада рәсми рәвіште тіркелген 3000 ярымнан артық ішсіз кіші бар. 6 ай ішінде мәшғүллік үзәкләріне 19000 кіші келген. 70% ішке орнаштырғаннар. Кадрлары жетмеу мәселесін шешу үшін халықтың ұқыталар, ұзған ел 3000-нан артық кішіге білім берген болсалар, бұл 700-ге келген. Кім біздің үш беру, үш табу өзәкләріне қабыл ете екен, біз оларға үш орнын табамыз, һәм шінке бүгінгі күнде һәр үшсіз кішіге олардың саны біздің өзәкләрде 3000-нан артық 17 түрлі вакансия қабыл ете аламыз. Республикада 2-ші ел реттен оқыл яғыннан тойпылышы болған кішілеріні ішке орнаштыру бойынша проект тұрмышқа ашырыла, ұзған ел мүмкінлігі шеклі 53 кішіні ішлі еткен болсалар, бұл 45 инвалидқа болышқанлар. Әлгі барлық предприятиелерді сәлметлігінде тойпылышы болған кішілерін оларға әзір төгілді білгіштер. Бүгін Қазанда зур халықара оқиға БРИКС плюс елдерінің изгі Құран премиясы башланды. Онда әлігі бірлікке кірген дәулетлерден таштағын 12 ел вәкілі қатнаса. Мұндай ижады ярыш БРИКС форматында бірінші топқыр ұздырыла, хәм рухи ілімтелеріні нығытуға үст тұта. Конкурста ең мүхімі Құранны йоттан білу түгіл, оны милли оған білен оқу. Толырақ, Валия Сабирова. Курстында бүгін көптенгі тонышлар көбік жылы етіп ұшырашып күрішелер. Файеда шигулі шамайлер, хам каллиграфи үрнеклерінен тұрған күргізме әшілі, золда ісі күнгілге өтіп күре тұрған ойетлер яңғырай. Конкурста БРИКС елдері һәм башка дәүләтләрдән 22 кеше катнаша. Кыргызлар башларына милли калпақ, гарәпләр куфия кигән, Кытай вәкилләре эшлекле костюмга өстенлек биргән, зал мөселманнарга хас булганча яшел төс һәм чишекләр белән бизәлгән. Россияны Саратов өлкәсеннән Ясир Дабарбеков тәкъдим итә. Милләте буенча таҗик, тумышы белән Мисырдан 11 яшеннән Коръәнне яттан укый. Понимаешь, что ответственность такая то, что... Россияны тәкъдим итүче бердән-бер кеше мин, бу минем өчен зур җаваплылык. Бу көннәрдә үземне сакларга тырыштым, салкын тияр дип курыктым, сынатасы килми бит. Көньяк Африка Республикасыннан килгән Мөхәммәт Азиз иң яш катнашучыларның берсе, аңа 22 генә. Кахирәдәге танылган Әл-Асхар университетында белем ала, Коръәнне үзенчәлекле мәкъәм белән бер сулышта укый. Африка, ләкин ана хәлиен... Конкурска 2 атна кала көн саен остазым белән аятлар укыдым. Татарстанга минем беренче килү. Конкурс дин кардашлар белән очраштыра. Бүген залда кунаклар да күп, алар сүрәләрне тәэсирләнеп тыңлый. Күнебезне шуңа багышлап килдек инде. Менә шул хәтле күңелләр тулып, шул хәтле менә мәкибән китеп, эреп күңелләребезне нурландырып, әлхамдулиллаһ раббил аламин, калбларыбыз тагыда нурга байып кайтырбыз дигән ниятте. Коръән укучыларны бәйләүче жюри бар. Беренчесе инде ул матурлыкка, икенчесе ул менә шул тәҗвид кагыйдәләренә кайдалары буенча бая бирәбез. Катнашучыларны туктамыйча тыңлыйлар, алар намазга гына бүленә. Әлеге вакыйга беренче тапкыр уздырыла һәм БРИКС илләре арасында рухи багланышларны ныгытуны күздә тота. Без күрәбез, ничегрәк
Россия актив рәвеште БРИКС дәүләтләре белән элемтәләрне ныгыта. Икътисади ягыннан, спорт яктан. Әмма без дә үзебезнең өлешебезне кертәбез. Рухи ягыбыздан да шулай матур итереп араларны ныгытырга. Беренче Коран монда басылды. Иң күп Россиядә Коран хафизлар монда. Исламский финансы буенча белгечләр Россиядә 11 кеше булса, 7-се Казанда, Татарстанда яши. Шуңа күрә теге ислам күзлегеннән караганда иң дини, иң алга бара торган җир ул Казан. Иртәгә милли аһәңне саклауга гаилә кыйммәтләренә багышланган пленар утырыш узачак. Конкурс җомга көнне ябыла. Коръәннең асылын тасвирлаучы театрлаштырылган тамаша күрсәтеп, җиңүчеләрне игълан итәчәкләр. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Асыр каналы. Қазанда контракт бойынша харби хизметке баручылар белән эшли торган Батыр үзәгенең бүгеннән сайты ачылды. Анда махсус харби операциядә катнашучыларга түләүләр, гаиләләренә ташлама, кандидатларга карата нинди таләпләр куелу турында язылган. СВО зонасында кирәк булган белгечлекләр һәм контракт төзү өчен кирәкле документлар исемлеген табарга мөмкин. Килешү төзергә нияте булучылар сайтта хат язып калдыралар, үзәктән алар белән элемтәгә чыгачаклар. Татарстанда контракт буенча харби хезмәткә җыю дәвам итә. СВОга киткән иратның гаиләсе өстәмә социаль ярдәм чаралары алыр өчен район хакимиятенә мөрәҗәгать итә ала. Бу хакта безнең каналда 15 июльдә узган җиңү армиясенә кушыл зур телемарафонда белгечләр сөйләде. Казан башкарма комитетының социаль сәясәт идарәсе башлыгы сүзләренчә, харбиләрнең балалары җәмәгать транспортында бакчага бушлай йөри. Мәктәптә туклану чыгымын хөкүмәт каплый, шулай ук алар батыр картасыннан файдалана. Район хакимиятләрендә булдырылган штаблар кайткан хәрбиләрне эшкә урнаштырырга булышалар. Исегезгә төшерәбез, июль башында Татарстанда бер тапкыр бирелә торган сумма 1 миллион еврога кадәр арттырылды. Килешү төзергә теләүчеләр өчен 8-800-222-5900 телефон номеры эшли. Татарстанлылар 117 бердәм номеры буенча шалтыратала. Приоритетное санаторно-курортное лечение. Махсус харби операцияга киткән ир егетләрнең әтиенләренә дә ярдәм итәбез. Төбәк дәрәҗәсендә аларга өстенлекле шартларда шифаханәдә дәвалану мөмкинлеге бирелә. Муниципалитетлар исә көнкүреш мәсьәләләрен хәл итәргә булыша. Мәсәлән, быел кышын көчле кар яуганда без бригадалар булдырып аларга утын ярдык, кар күрәдек. Җәйн ишек алларында печән чабабыз. Өлкән яшьтә үзләренә калган кешеләр өчен бу бик мөһим. Татарстанда яр буйларында пляжлар, ял итү урыннарын булдыру өчен узган ел 173 миллион сум акча бүленгән, субсидияләр туризм һәм кунакчылык ил күләм проекты буенча бирелә. Эшмәкәрләр тәкъдим иткән 22 проектта җиңеп чыккан һәм 13 районда яңа пляжлар барлыкка килә. Иң актив эшмәкәрләр Яр-Чаллыда, монда 4 проект гамәлгә куела. Хәзер аларга башкала халкы көнләшерлек, кыйнырга, кызынырга урыннар юк дип зарланучылар өчен автоколада нинди шартлар булдырылган? Бу хакта безнең репортаж. Были установлены 500 шезлонгов, и они у нас именно была заполняемость в праздничные дни. Полная 100% заполняемость стояла, даже очередь. Шит илгә ялга бара алмаучылар хәзер туры Яр-Чаллы пляжларына килә. Габдулла Тукай исемендәге яр буендагысын су анасы дип атаганнар. Бу урынны эшмәкәр Александр Лиухин тәртипкә китерә. 12 миллион сум күләмендә үз акчасын керткән, 10 миллионын дәүләт бирә. Эшен туризм һәм кунакчылык ил күләм проектында катнашып ачып җибәрә. На пляж был завезен песок. Иң беренче шитеп яр буенча старттык, комда китерттек, грант акчаларына шезлонглар, кулчатырлар куйдык, пляж юлларын салдык. Былтыр әле мондый моторлык жоғы емне, яңа әйбер керткәннәр монда ял итергә бик тә рәхәт дип уйлыйм. Монда искиткеч матур, комда бөтен условиялар да бар. Тагын берсе Шулман буенда урнашкан урман пляжы 4000 квадрат метр мәйданны били, ике өлешкә бүленгән. Бер ягына җылытыла торган бассейн да куела, кафе, уен мәйданы бар. Мин кашандыр выступать иткәндә, Мәскәүдә дә, каяндыр килгәч кайткач, интервью биргәндә бөтен сөйләр иде туризм безнең развитмы чалда кая барырга була. Вот шуннан чыгып, шәһәрнең поддержкасы белән, ярдәме белән без бергәләп шундый комплекс төзедек. Монысы инде 3-нче пляж, ул моңарчыда эшләгән, хәзер ятакларны яңарталар, балалар өчен зур мәйданчык төзегәннәр, миллион сумнан артык субсидия алганнар. Пляж җәй көне генә акча кертә, шуңа дәүләт ярдәме бик кирәк, ди Айрат Тахиров. Мы запросили деньги на лежаки. Без ятаклар һәм балалар мәйданына акча сорадык. Икесе өчен дә шактый күп финанслар кирәк. Ә балалар мәйданы бөтенләй дә акча кертми. Уйнау өчен генә. Ятакларда кыйммәт
кыйммәтле 300 дене өчен миллионнан артык акча китте, субсидия алдык. Республика буенча шунда 22 проект гамәлгә куела. Иң күбе Яршалыда эшмәкәрләр 4 ял итү урынын яңарта. Механизмы муниципальный частного партнерства. Дәүләт белән шәхси затларның хезмәттәшлеге бик яхшы нәтиҗәсен бирә. Кеше билгеле бер объектны тәртипкә китерә. Бу урын өчен җаваплылыкны да үз өстенә ала. Үзенеке булгач, карашта сакчыл. Яңа пляжлар Әлки, Бөгелмә, Яшел Үзән, Югары Ислан, Мамадыш, Каматамага, Лаеш барлыгы 13 районда барлыкка килә. Узган ел эшмәкәрләр бу максатларга 170 миллион сум субсидия алган. Үз акчалары белән бергә ял итү урыннарына 250 миллион сумнан артык акча тоталар. Программа очень важная, потому что субъекты ял итәргә теләүчеләр күп. Пляжлар җитми, шуңа күрә бу программаның әһәмияте зур. Аның буенча булдырылган урыннар иминлек таләпләренә туры килә. Бөтен җирдә төзеклек, тәртип, ятаклар, душлар, уңайлы ял итү өчен нәрсә кирәк, барысы да бар. Хәзер туризм буенча дәүләт комитеты эшмәкәрләрнең проектларына булышлык итәр өчен яңа конкурс үткәрә, инфраструктура өчен 168 миллион сум бүлеп биреләчәк. Гөлназ Сафидинова, Вероника Гайнетдинова, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы. Топшоруна Шүпрәле районыннан килгән кадрлар белән тәмамлыйбыз. Монда торналар балаларын очарга йөретә башлаган. Табигый ресурслар буенча дәүләт комитеты белгечләре хәбәр итүенчә, кышлар ата торна командасы буенча күккә күтәрелә, шулай ук алар бәбкәләрне ашарга табарга йөретә, үзләре туклана ала башлаганчы, әтиәни канаты астында яшиләр. Татарстан хәбәрләренең иҗат төркеме бүгенгә үз эшен тәмамлый. Хәзер рекламаннары Айрат Шамс иртәгә көнгә һава торышы турында сөйләр. Сау сәламәт булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Продсклад «Победа». Сервелат «Мраморный Мираторг» 179,90. Сыр «Гауда» 180 грамм 98,90. Кадерле дуслар! 29 июльдән Карим Тинчурин театры сезне җәйге спектакльләренә чакыра. Рәхим итегез! Исәнмесез, сезнең белән мин, Айрат Шамс. Киләсе тәүлектә Татарстан атмосфера фронты йогынтысында калачак. Температура фоны түбәнәе. Хәзер тулырак. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Орша, Балтач һәм Биектауда болытлы, явым-төшем. Көндез температура плюс 17-18, төнлә плюс 11-12 градус. Бу ак кайбыш һәм Каматамагында болытлы, урыны белән яңгыр явачак. Көндез 17-19, төнлә 11-15 градус җылы. Чистай нурлат һәм Чирмешәндә болытлы һава, яңгыр фаразлана. Күндіз температура 17-18, түнлә 11-13 градус. Яршалла Ақтаныш һәм Әгәрҗедә болытлы һәм яңгырлы. Температура 17-18, түнлә 12-13 градус җылы. Әлмәт, Баулы һәм Бөгелмәдә болытлы, яңгыр явачак. Күндіз температура 17-19 градус, түнлә 12 градуска якын. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә болытлы һава фаразлана. Зөйәдә күндіз 18, түнлә 12 градус җылы. Болытлы, яңгыр явачак. Болгарда күндіз 18 градус, түнлә 15 градусқа яқын. Болытлы болашақ, әмі яңғыр фаразланмай. Алабығада температура күндіз 17 градус, түнлә 12 градус жылы. Мұнда да болытлы һәм яңғырлы бола. Қазанда да болытлы күн вәғдә итәләр, әмі яңғыр көтілмей. Күндіз 18, түнлә 13 градус жылы болашақ. Атмосфера басымы тірекіміш бағанасының 749 миллиметрін тәшкіл итәшәк. Жел түньяк күншығыштан секундына 4 метр ярым тирәсе. Дымлылық 64%. Жерінің магнит қаратуторықсыз. Әлігә шулар. Сәләмәт болығыз.